Иркә, синең ирең дә китә бугай. Әйе, китә. Кайчан алдыгыз повестка? Берничә көн элек. Син бу көннең килүен көттеңме? Сиздеме күңелең? Көтмәдем. Бер тамчы да көтмәдем. Артур әйтмәде дә ул миңа сразу икенче көнне генә әйтте алгач та кич белән алган төне буена әзерләнгән миңа әйтергә иртә белән шундый тыныч кына килеп мин инде бик нык сораган идем Аллаһ Тәгаләдән бу хәл булмасын дип балалар да бар бит әле. Әле бит Мин әзерләнәм. ул үзе әзер инде. Балалар әтиләрнең киткәнен ишеткәч, Без нидә кая реакция киткәнен, төгәл кая киткәнен әйтмәдек, бик матур итеп Артур аңлатты. Армияга дагы кешеләр тегендәрәк китәләр, инде армияга киткән кешеләрнең урынына кеше кирәк. Монда буш калды, шуңа күрә бу служить иткән ират кеше һәм безнең яклар өчен менә шулай булышырга барам дип матур итеп аңлаттык. Тегеләр точнымы дип сорадылар инде. Без матур итеп елмаеп, позитивта аңлаттык. Вроде бы кеше әйтмәсә генә инде болай балалар тыныч, икесе дә кичкенә балалар. Белгәнегезчә, сезнең ирегез хәрби хезмәттә булган инде. Сез кайсы войскада хезмәт иттегез? Морская пехота. Калининград. Ничә ел элек кайттыгыз армиядан? В 2009 пошел, в 2010 пошел. Нәрсәләр алып китәләр үзләре белән хәрби хезмәткә менә күбесе рюкзаклар белән? Медикаменты, нижнее белье побольше взял. Термобелье. Но телефон кнопочный. Все, ну по мелочи. Много барахла, чтобы не брать.